Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехурбан хам махаббат иясы болган Аллах исеме белән. Ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вакиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Бу таңнар, бу иртәләр, тормыш сахнабызга мөкъаддәс көч булып керсен дә, асыл максатыбыз Аллаһдан алып, халкыбызның уллары һәм кызларына ирештерү насип әйләсен дип дуалар кылмактабыз. Бүген мөхтәбәр шәхсләребез рубрикасында бездә Башкортстанда эш сафары белән килүче Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министрының урынбасары Василь Габдулгаяз улы Шахразиев Гали җанаплары. Хуш килдегез безнең студиябызга. Рәхмәт. Василь Габдулгаязович, менә әйтәләр бит, бер милләтнең җитешкәнлеге, аның кешеләрнең эшчәнлеге һәм галим кешеләрнең булуы белән мәгълүм булыр, диләр. Бу, әлбәттә, асылында шулай. Менә сезнең шушы 2-3 көн Башкортстанда сәфәрләрдә сөйләнмәгән сүз калмады милләт мәҗлесләребездә. Сез бу эшнең башында җитәкче буларак, бу хезмәт юлларыгызның Бу фикерләрне халкыбызга ирештерсәгез иде. Рәхмәт бигзор, хөрмәтле хәзрәтебез. Исәмсез хөрмәтле милләттәшләр, хактан да без инде ел азагы әле җитмәсә дә, яңалыклы көннәр бар әле, эшлисе көннәребез, бәхетле көннәребез бар әле. Төп инде теләгебез, мөнәсәбәтебез Уфаның килүе, ул дәүләт Татар театрының нурының 30 еллығы болды. Хақтан да бұл біздің үшін зор бәхет. Ферзат әфенді білән сияшқан уақытта театрының директор білән нәрселер деп, ол айтты енді, міне біздің де ут, электроника, компьютер яғынан, әгер де жиһазлар бере алсағыз, біз бик зор рәхмәтні болырбыз деп. Шыңа көрі енді аның әйткен сөзі президентіңізге жеткірілді, һәм Рустам Нұрғалиевич есімінен Бөтен дөнья татар конгрессы аша без бүләк итәбез 2 миллион ярым акча. Һәм шушы акчага сәхнәгә ныклап, матур итеп әзерләп, театрларның сифаты тагы да күтәрелер дип уйлыйбыз. Акча инде счетта. Икенче караганда Без инде былайда килергә уйлап йөрдек, чөнки 21-нче елда, 20-нче елларда Субханалла Россия күләмендә, чит илләрдә Россия дигәндә иң беренче инде әйтәбез инде Башкортстан дип. Чөнки әгәр дә без Татарстан белән Башкортстан арасында 3 миллионнан артык татар яшәй дисәк, ул безнең умыртка баганасы, шуңа күрә без һәр вакыт адамда киләбез, шырашабыз, кәйфләрне беләбез, тәкъдимнәр көтәбез. Рәхмәтләрнә әйтәбез, эшләр белән бергә йөрибез. Шуңа күрә менә шушыларны карап, аңлап бетерер өчен без инде иң беренче булып үзебезнең татар оешма җитәкчеләре һәм активлары белән очраштык. Нинди күркәм вакыйгалар. Димәк, тагы да халкыбызның һәм безнең республикабызның мәгънәви һавасына әнә шулай җан ирелде дип кабул итәбез. Дөрес, дөрес, дөрес. Менә безнең инде Жамағат 21-нче ел дигәндә без бөтен дөнья татар конгрессы карар кабул иткән нигезендә үзебезнең планнарның бөтенесен дә эшләп бетердек дип авыз тутырып әйтә алабыз. Ләкин менә бүген көндә ләкин дип тагын кабатлыйсым килә. Ул инде 2 ел нигезендә ковид аркасында бөтен дөнья икенче төрле уйлый башлады, икенче төрле эшли башлады. Менә бу ковид дигән хәүф ничек кирә булса да тормышны үзенчә бора башлады.
Без англи без инде, мене узбезнинг шундай рахат, иркен, бахетле булып яшаган вакытта, шушы хауф киле дә, улайта юк. Туганнарыгызга йөрмәгез. Кафе, ресторанлар, мәҗлесләрне икенче төрле үткәрегез. Битлек киегез, прививка ясагыз, бысын-бысын ясагыз. Әгәр дә эшләмисез икән, мин сезне шәрләтәм. Тагын да нарак булса, бакыйлы калып китәм дип. Менә шу 2 ел нигезендә хактан да үзебездә милләтләр арасында, туганнар арасында дәүләт күләмендә күреп торабыз. Күпме кеше авырды, кайбер кеше инде мәрхүм булып бакыйлыга көчте. Шуңа күрә без инде үзебезнең эшләгән эшләрне һәр вакытта да шушы Роспотребнадзор дип әйтәбез инде, ковид нигезендә эшләү кагыйдәләре белән генә эшләдек. Чөнки Бөтен дөнья татар конгрессы дип әйтәбез, халкыбыз дип әйтәбез, бүтән милләтләр дип әйтәбез. Безнең иң зур теләкләрнең берсе хактан да милләтне саклап калу. Милләтне саклап калу дигәндә ул кеше саны белән дә чыга. Милләтне саклап калу дигән ул тел белән, гореф-гадәтләр белән, динебез белән дә чыга. Шуңа күрә менә без инде менә шу ковид нигезендә ике яктан да эшлибез. Милләтебезне сакларга телибез, без һәр вакытта да әйтәбез. Менә булган кагыйдаларны үтәгез. Йөргәндә сакланып йөрегез, үзегезне саклагыз, туганнарыгызны саклагыз, балаларыгызны, табибларыбыз бар, чыгыш ясаучылар бар, карагыз бәләкенә, уйлагыз бәләкенә, эшләгез бәләкенә, сабыр булыгыз дип. Бәлки менә шушы безнең татар халкының сабырлыгы да алга китер өчен менә шушы ярдәм итер дип өметләнәбез. Шуңа күрә инде әйтәм, бүтән булган мөмкинлекләр буенча үзебезнең 21 елның планнарын субханалла үтәп бетердек дип әйтергә була. Васил Габдулгаевич, менә дөньяга яратып карасаң, дөнья матур дибез. Бу шулай. Менә Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге аның хезмәт офыкларына сез бая бирдегез, киләчәктә нинди өмет белән, нинди планнар белән, нинди уй-фикер белән хезмәт алып барылачак әйтәләр бит менә. Өмет ул котылуның, бәхет-бәрәкәткә ирешүнең иң сыналган ысулы. Безгә киләчәктә нинди нәсихәтләр? Без әйтәбез инде менә бүгенге көндәге Башкортстандагы вәкилебез һәм аның командасы субханалла бик матур эшли. Без аларга бик зур рәхмәтле. Икенчедән инде алга теләкләр эшләргә бүтән әйбер юк. Менә соңгы менә бу үтеп барган елны без аларның тагын да төпле эшли икәннәрен күрдек. Үз ягында күп кенә татар активистларын, җитәкчеләрен, эшмәкәрләрен җыя алдылар. Районнарга барганда, Уфада үткәргәндә халкыбыз күпләп килә. Ул хәзер ишетелә дөнья күләмендә. Казандагы үткәрә торган күп кенә чараларда без инде Башкортстан вәкиленә һәр вакытта да сүз биреп, аларның эшләгән нигезләрендә рухланып, рәхмәтебезне җиткерәбез. Күп кенә өлкәләргә үрнәк итеп куябыз. Шуңа күрә эшләргә дигәндә, татар халкының ул эшләү дигәне ничек ел? Аны хәзер күңелрәк киңәйтергә кирәк һәм тирәнтергә кирәк. Ул вакытында эш тагын да матур булачак. Эшлибез. 2 ел элек Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге коллективы үзгәрә. Кыска вакыт эчендә яңадан тупланган команда төрле уңышлы проектлар булдыра. Алар рәтендә татар милли кием фотокүргәзмәсе, җыр һәм шигырь бәйгеләре, бөек җиңүгә бәйле чаралар. Вәкиллекнең офисында исә өлкән буын белән бер рәттән яшь актив татарларга үзләренең проектларын тәкъдим итү һәм оештыру мөмкинлеге барлыкка килә. Китми күңелемнән һич шул сөекле илкәем. Анда сөйгән ярлы халкым, анда сөйгән әнкәем. Ел башында вәкиллек «Кем син? Мин татар» видеопроектын башлый. Башкортстанда туып үскән татар шагыйрьләренә багышланган әлеге проектта билгеле шәхесләр дә катнаша.
Үзебезнең район исеменнән, Чёдровка районы исеменнән мин әлбәттә үземнең әдәбият укытучым Җәүдәт абый Исмагыйлов, ул Башкортстанның атказанган укытучысы, мәрхүм авыр туфрак җиңелбез урнаш мактабыз менә Җәүдәт абыйның шигырын алып килдем һәм без бөтен авылдашлар белән бергәләшеп аның фотоларын җыйдык. Минем бөтен авылдашларым катнашты. Әнкәң теле бәхет теле дип еш аркамнан сиденәнәем. Балачакта мәгънә тирәнлеген аңлап бетмәгәнмен, мөгаен. Яңа исемнәр белән бергә безнең халкыбыз теленән төшмәгән иҗатчыларның исемнәре яңадан рәхмәт белән күтәрелеп, аларның сүзе халыкка җиткерелде. Менә бүген шундый бәхет хисләре кичерәмен, рәхмәтлемен татар халкына. Проектның айрым авторы юк. Аны гадәттәгечә вәкиллекнең кечкенә бердәм коллективы уйлап чыгара. Роликларны барлыкка китерүче, архивлардан табылган материаллар белән эшләп, монтаж ясаучы Илдар Еникеев. Милләттәшебез татар телен яхшы белмәсә дә, тамырларына тугры кала. Возникли сложности с фотографиями наших героев, поэтов. И приходилось кое-что менять. Ушли в черно-белый вариант, скажем так. Из-за качества фотографий в большей степени, но получилось тоже интересно. Үлсәң дә телем моңсыз кешедә, даның гомрен синең мәңгелек. Проект ичендә 35 шагыйргә багышланган видеороликлар тупланган. Алар барысы да вәкиллекнең Инстаграмына куелып бара. Бу проект Инстаграмда башлануы бик әйбәт, чөнки хәзер бөтен яшьләр алар битендә социаль челтәрләрдә күп очракта информацияны шул челтәрләрдән алалар. Бу проектны караганда бездә күп шәхесләр икәнен белдем. Бу өчен чыннан горурлык, рәхмәт оештыручыларга. Ел ахырында Уфада проектка нәтиҗә ясалды. Роликларда катнашкан шагыйрьләр һәм аларның иҗади мирасын саклап килүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Тамашачылар исә хис-тойгылары белән бүлешергә ашыкты. Минем ис китте. Шуның кадәр күп монда татар иҗаты буенча эшли торган кешеләр, шундый күп композиторлар, шигырьчылар, шундый күп активистлар. Миңа калса, дөрестән дә Башкортстан татарлары үз телләрен, үз традицияларын кайчанда онытмаслар дип уйлыйм. Киләчәктә дә бу проектның дәвамы булыр һәм анда катнашучыларның саны тагын да артыр. Ә инде нәтиҗәсе миллионнар белән исәпләнер дип ышанам. Төбәктә актив эшләп килүче вәкиллек «Кем син? Мин татар» видеопроектының форматына үзгәрешләр кертеп, дәвам итәргә ниятли. Василий Габдуллаевич, менә сез бу көннәрдә үзегезнең чыгышларыгызда аз сызыкладыгыз. Тарихын белмәгән милләт бәхетсез дидегез. Инде бөекләрен, мәшһүр кешеләрен өйрәнмәгән, белмәгән милләт көчсез дидегез. Ә инде мәдәниятен, мәдәнияте булмаган милләт рухсыз дидегез. Әйе, димәк, бөтен дөнья татарлары конгрессы халкыбызны һәм бәхетле, һәм көчле, һәм рухлы булсын дип гайрат итә. Менә шушы мәдәни чаралар Башкортстанда яшәгән татар халкыбызның мәдәниятенә сез нинди үлчәм саласыз? Менә шушы очрашулар вакытында безнең нәрсә әйтәсебез килә? Беренчедән, халкыбыз җыела. Активистлар киләләр, халкыбыз килә, җитәкчеләребез килә. Халктан да менә татарлар дигәндә бөек тарихыбыз бар. Без аның белән зур горурланабыз. Икенче караганда, бүген көндә зур өмет биргән галимнәребез, галимәләребез бар. Дин әһелләребез бар, җитәкчеләребез бар, эшмәкәрләребез бар. Алар да рәхәтләнеп бүген без татар дип эшлиләр. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә сез биргән сорау дигәндә, мәдәният дигәндә, Башкортстанда яшәүче татар халкы, татар дөньясына мәдәният ягыннан шундый күп шәхесләрне бирде һәм биреп тә бара. Бояқта хавада әйбәтерәк, шишмә сулары да күңелгә якынрақтыр инде. Бүтән мөмкинлекләр дә бирәләр. Без аны болай да күреп торабыз һәм аның өчен зур рәхмәтле. Шуңа күрә без үзебезнең вәкиллек дигәндә дә монда эшли торган егетләребез, кызларыбыз бар. Алар бик бердәм дус булып эшлиләр.
халыкны үндиләр, үзләр белән алып бирәләр. Һәм инде иң мөһиме безгә власть дигәндә, җитәкчеләр дигәндә, аларның да ярдәмләрен без күреп торабыз. Менә инде кичә без бит инде мәдәният турында гына түгел, безнең әле бит әле мәгарифлек тә бар. Аңа да кереп китсәк, кичә инде Стәрлетамакта булганда үзебезнең университетның филиалына кереп, татар факультетындагы җитәкчеләр белән, студентлар белән очраштык. Анда булган татар гимназиясына кердек, булган библиотекаларны, китапханаларны карап чыктык. Шуңа күрә минемчә, менә шушы Стәрлетамак үрнәге дә һәр бер районга, һәр бер өлкәгә ныклап үрнәк булып тора. Икенче караганда мәдәният дибезме, мәгариф дибезме? Әгәр дә без аңа бүген риза булып җитештек инде дисәк, ул дөрес түгел. Безнең барыбер җитәкчеләрдә эштә бәләкәй генә канәгатьлек булмау булырга тиеш. Без аны әйтәбез инде алдагы планнар турында. Бүген була икән 10, иртәгә булырга тиеш 11. Менә шушы татарча диктант дигәндә, без былтыр субханалла, менә ковид дигәндә интернетка кирип, социаль сетьләргә кирип 340 мең татарны җәлеп иткән идек, быелга бурыч куйдык 1 миллион булырга тиеш дип. Менә 8 миллион татарның быел 1 миллион да 20 меңе килеп татарча диктант язды. Шуңа күрә без һәр вакытта да көн саен алга бәләкәй, бәләкәй генә әйтеп яңа үрләрне алып, шулар белән горурланып, өметләнеп, иртәгә дә планнар карарга тиешбез. Нак халкыбызның авыз җаварларында әйтелгәнчә, матур эшләрегез, күңелләрегездә калсын. Ә матурлык бит ул яраттырмый. Ә менә ярату матурлата. Тормыш көн күрешләребезне бизәдегез. Инде әһли ислам галимнәребез, әгәр дә бер милләт үзен тәнкыйтьләү кабилиятен югалтса, ул тормыш сәхнәсеннән бөтенләй төшеп калуы мөмкин диләр. Инде тагы да милләт башкаларның мәдәниятен өйрәнү кабилиятен югалтса да, тормыш сәхнәсеннән югалуы мөмкин диләр. Менә сезнең җитәкче без буларак милләткә нинди нәсихәтләрегез, бәлки тәнкыйтьләрегез, бәлки мәдхияләр дә бардыр. Беләсезме, менә без очрашкан вакытта, һәр вакытта да әйтәбез, без үзебезнең белмәгән әйберләрдән оялмыйбыз. Без аларны белеп, өйрәнеп, көндәлек тормышка кертеп, яңа да уңышлырак, яңадан бәхетлерәк буласыбыз килә. Ул һәр вакытта да дөрес. Шуңа күрә, ләкин менә безнең әйткән зур сүзебез бар. Әгәр дә мактыйсы булсаң, залны җыеп макта. Әгәр дә берәр сезнең тәнкыйтьсең килсә, үзенең кабинетыңа чыгып, бергә бер сөйләш дип. Шуңа күрә, безнең халкыбыз бәхетле, татар халкы бәхетле. Җитәкчеләребез, үзебезнең оешмалар, менә конгресс дигәндә, субханалла, безнең икенче елга 30 еллыгыбыз була. Безнең күп кенә оешмалар безнең бөтен дөнья татар конгрессына хәтле алдан оешып, аларга 35 ел, 40 ел, кайберләренә 50 ел да бар. Әле кайберләре яңа гына оештылар, алар менә конгресс аша үзебезнең эшләрне алып баралар. Шуңа күрә бүгенге көндә 45 илдә үзебезнең оешмаларыбыз бар. 460 оешма бергә берләшенгән. Һәм без җитәкче буларак халкыбызны, активны җитәкчеләрне рухландырып, милләтне саклау, телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне, милли киемләребезне, милли ризыкларыбызны, үзебезнең спорт ягына, бөтен-бөтен яктан балаларга тәрбия булу, улы кешеләргә, улы буынга рәхмәтле булу нигезендә эшләү, ул төп безнең рухландыра белү. Шул ук вакытта без инде кайбер өлкәләрдә, кайбер шәһәрләрдә үзебезнең җитәкчеләргә, активларга әйтәбез. Сез егетләр, кызлар беләйкенә болай итегез, ул вакытта әйбәт була дип. Шуңа күрә хактан да килеп, җилкәдән генә сыйпап, рәхмәт әйтеп кенә, ул бер караганда бик дөрес, ләкин безнең битендә планнар бар, безнең битендә иртәгә дә шулай өметле, бәхетле буласыбыз килә. Татар халкы әйткән бит инде, шайтан гына өметсез була дип. Шуңа күрә без өметле халык, без бәхетле халык, безнең иртәгә, менә бүген кичә үткәргән бөтен чаралар, алар инде тарих. Без бүген белән яшибез. Бүген безнең бөтен нәрсә оештырылган, ә иртәгә нәрсә булачак. Заманның бүген шулай тиз үзгәрүләр аркасында татар халкы, әгәр дә без менә шулай бөек, бөек, бөек кенә дә ясасак, иртәгә шулай булып калырбызмы?
Аның үшін теге біз айтабыз, турдан туры тәңкит түгел, ләкин біздің шпланлары негізіндә біздің шушы яшәгән бүтін татарларны үзе біздің янда җәлеп итеп, аларға рәхмәтле булып, аларға рухлы рух өстәп, иртәгә көннәрне яктырта алабыз икән, үзе біздің яктан ярдәм бирә алабыз икән, біздің инде менә шу төп миссия тормышка ашкан булачак. Халкыбыз, галимнәрбез, тарихчыларбыз, зыялыларбыз. Жанлары, рухлары һәм шөгыльләре белән Болгар Татарстанда. Татарстан дөньяда. Дөнья Татарстанда дип дуалар кылмактабыз. Әлбәттә, алда бөтен татар дөньясына, гомум Русияга һәм җир йөзенең дүрт кыйтгасына даны таралган Болгар дәүләтенең Исламны рәсми кабул итүенең инде 1100 еллыгы бәйрәм ителәчәк. Әлбәттә, бу милләтебезнең йөрәге булган Казан мәркәзебездән аның нуры таралачак. Бу бәйрәмне каршылау һәм аның үткәрү шәкле хакында да халкыбызга бәян итсәгезче. Безнең өчен бу зур горурлык, икенче караганда зур җаваплылык. Чөнки безнең лидерыбыз, Россия президенты Владимир Владимирович, дөнья күләмендә әйтте, шушы 1100 елның исламны кабул итү рәвешендә оештыру комитеты булырга тиеш, һәм иң зур чаралар Татарстанда булырга тиеш дип безнең каршыда шундый бурыч куйды. Россия хөкүмәте нигезендә оештыру комитеты ясалды, аның рәисе итеп Хуснуллин Марат Шакирзан улы билгеләнде. Без оргкомитетта инде оештыру комитетында хәзер эшлибез. Шул ук вакытта Татарстан нигезендә президентыбызның Рөстәм Нургалиевичның указы нигезендә без оештыру комитеты ясадык. Аның рәисе Рөстәм Нургалиевич, без инде оештыру комитеты әгъзалары федераль план һәм республика планнары бүгенге көндә оештырылган. Менә көннән-көн көтеп торабыз аларның кабул итүләрен. Һәм инде 1 январдан башлап Россия күләмендә, дөнья күләмендә без шушы бәйрәм нигезләрендә эшли башлыйбыз. Шушы планнарында күп кенә чаралар каралган, ул дөнья күләмендәге конференциялар, мәчетләргә нигез сала башлау, мәчетләребезне ачу, мәдрәсә, клиот, институт, академиялар нигезендә ничек эшләргә икәнлеге, үзебезнең галимнәребезне ишендә тарихларга әйләнеп кайту бөек шәхесләргә караганда, алар барсы-барсы да язылган. Шул ук вакытта әйтәбез инде, менә бүгендә ислам дигәндә инде татарлык, без һәр вакытта да әйтәбез, дөнья күләмендә 1 миллиардтан артык кеше ислам динендә. Безнең өчен иң мөһиме ислам бәлки татарсыз яши аладыр, ләкин татар ислам динсез яши алмый. Шуңа күрә без һәр берсенә шушы бәйрәм вакытында җиткереп, татар кешесенә хактан да үзебезнең динебез аша милләтне ныгытырга да тиешбез. Иң зур вакыйга ул 21 майда була. Көн-көн без аны Болгар җыенда үткәрәбез. Бүгенге көндә 10,000 халык инде киләбез дип өметләрен әйтеп, үз планнарына кертәләр. Шуңа күрә Аллаһ насип итсен, шушы көннәргә хәтле килеп җитеп, матур итеп оештырып, тагын менә шушы ислам динебез аша милләтебезне берләштереп, мәңгелеккә күчерү турында, аның бәхете турында сөйләүдә мөмкинлекләр булачак. Василий Габдулгаязович. Менә үтте җәй, инде үтте көз, инде җитте кыш. Без гомер итәбез. Сез бишә гомернең узганын күрәсез, яңа ел килеп тә җитте. Без бөтен халкыбызга бәхетле, мөбарәк еллар булсын дип дуалар кылмактабыз. Инде халкыбызга, милләткә сезнең дуаларыгыз, теләкләрегез, нәсихәтләрегез дә йөрәкләрдән йөрәкләргә капка ачсын иде. Күңел офыкларыбызны җиһаннардай кадәр киң әйләсен иде дип өмет итәбез. Хөрмәтле милләттәшләр, тиздән яңа ел. Без барыбыз да инде яңа елга һәр вакытта да тырышып әзерләнәбез. Ул безнең гореф-гадәт нигезендә,
Көбісінше ғойлелерді өзі біздің яқынлар біле өткіребіз. Хәм тезден сәғатләрі біз 24 сәғатны көрсеткен вақытта, істел артында бір-бір бізге тағым бір қат иқлас елмайып, ең тілекілі, ең мотор сөздерін айтешек біз. Шушы сөздерге менде қошынып, ең бірінші біз һәр вакытта да татар халкының тарихы белән, аның мәңгелеге белән горурланып, һәр бер татар кешесенә, һәр бер гаиләгә иң беренче бәхет телибез. Әгәр дә безнең гаиләләребез, безнең әтиәниләребез, әби-бабаларыбыз, үзе безнең кызларыбыз, улларыбыз, оныкларыбыз бәхетле булса, гаилә бәхетле була. Гаилә бәхетле булса, милләт бәхетле була. Без һәр вакытта да бакыйлыкка күчкән үзебезнең туганнарыбызны, милләттәшләребезне дуалар аша искә алабыз. Аларга һәр вакытта да урыннары җәннәттә, каберләре нурлы киң булсын дибез. Шул вакытта үзебезнең үмид белән балаларга татар телен өйрәтәбез. Үзебезнең милләтебезгә булган иң кирәк әйберләргә игътибар ясап, алар белән горурланып, аларга улларыбыз, кызларыбыз дип эндәшәбез. Шуңа күрә шул инде ул безнең бәхет. Исән сау булыйк. Шушы хауф ковидларны үтеп китеп, тагын мәңгеләп, миллионлап җыелып, кулга кул тотышып, үзебезнең татарлыгыбыз белән горурланып, күпләр тапкыр шулай яңалыклар үткәрегә насип булсын. Бәхетле булыйк. Әйе. Нах шагыйр әйткәнчә, халыклар исеме алмаз, шырлар тора аны шырлап. Сезләргә ватаныбыз балаларына Васил Габдуғаяз улының бәхет, өмет, шүкір ету түшіншәләренә ашықлама беруі сезнең хатыр тартмаларыгызга, күңел түрләргезгә ирешсен иде. Сезләргә бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшәүләр насип эләсен. Сүнмәгез һәм сүрелмәгез дип бүгенге программабызны инде тәмамлыйбыз. Исән, имен, бик якында күрешүләр насип әйләсен.